Ушы көндәрдә район мәдәният һарайында мәдәният хезмәткәрләре үзләренең һөнәри байрамдарын узгарды. Гадәттәгесә Рәсәй Федерациясының мәдәният хезмәткәрләре көне март азагында билдәләнә. Район тормышына баш көлләй сумган артистлар байрамдарының күсерелеп килүенә һис тә бошынмай, рәхәтләнеп күңел асып, үзләренә байрам кисе оештырдылар. Сара барышында мәдәният хезмәткәрләрен район хакимияте, мәдәният бүлеге һәм район мәдәният һарайының почет грамоталары, мактау кагызлары, истәлекле бүләктәр менән билдәләп үттеләр. Шулай ук бу көндә Мифтахетдин Акбулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетын тамамлаучыларга дипломдар тапшырылды. Менә быел Өфө калаһының Акмулла исемендәге университетта укып, диплом алып кайттык. Уку бик артык авырлык тудырманы. Уку бер вакытта ла һуң түгел, укырга кирәк. Һәм бу безнең эштә уку кирәклеген барыбыз да беләбез. Һәм барыгыз да менә бүгенге матур ошо үзебезнең мәдәният хезмәткәрләре көне менән барыгыз да ихлас күңелдән котлайбыз. Һезгә еңел булмаган эшегездә еңеллек булһын. Һәр вакыт күңел көрлеге кирәк. Бүгенге менә матур итеп байрамда оештырганнарга зур рәхмәт теләбез. Был көндә тамашасы роленә ингән мәдәният хезмәткәрләре Мәксүд Ишбирдә ул биләмәләре үдешмәкәр һәвәскәрләренең һәм район мәдәният һарае артистлары әзерләгән концерт номерларын карап куанды. Мәдәният хезмәткәрләре ул башка һөнәрләргә караганда аерылып тора бит инде. Бөтә халык ял иткәндә эшләргә туры килә. Ял көндәрендә, төндәрен төрле категория кешеләр белән эшләргә туры килә. Һәм инде теләгем килә байрам көнендә үзебезнең коллегаларга иҗади уңыштар, илһамланып, яңа асыштар белән, яңа идеялар белән янып яшәргә, бөтә тамашачыларны, авыл халкын матурлыкка, гүзәллеккә сакырып, матур саралар оештырырга һәм иҗади эзләнүләр теләйм. Бүген мәдәният хезмәткәрләре көнендә без республика клубок конкурсында катнашкан идек. Менә шул еңү 2нче дәрәҗә дипломын тапшырып, бүген менә куаныч кисердем. Хәзер инде кайтып, коллегаларымды, үдешмәкәр артистларыбызны ошо дипломды тапшырып, уларны да куандырам. Байрамдары менән без дә коллегаларыбызны бар йөрәктән тәбрик итәбез. Еңел булмаган эшләрендә уңыштар, гаилә именлеге, ныклы сәламәтлек теләйбез.